Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва бәрәкәтү, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирда Бергә-бер тапшыруы. Әлеге тапшыруда без хәзрәтләребезнең тормыш һәм дин юлларын өйрәнәбез. Әйе, хәзрәтләребез бит төрле. Аларның тормыш юллары төрле, холыклары төрле, гадәтләре төрле. Ләкин аларның һәрберсендә дингә килү юлы тарихы берләштерә. Һәм бүгенге чыгарылышта без мәркәзебезнең Гадел мәчете имам-хатыйбы Рөстәм хәзрәт Бакировның тормыш һәм дин юлын өйрәнербез, иншаллаһ. Бергә-бер тапшыруын мәркәзебезнең Гадел мәчете имам-хатыйбы Рөстәм хәзрәт Бакировның эш кабинетыннан башлап җибәрәбез. Рөстәм хәзрәт, әссәламегаләйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Вә алейкүмәссәлам вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһү. Сезгә дә, безгә дә әлеге әңгәмәләрне уңышлы башкарып чыгарга Аллаһ Тәгалә тел ачкычлары бирсен иде. Амин. Амин. Әңгәмәбезнең төп өлешенә күчкәнче, Гадел мәчетенең тарихын сөйләп китмәссезме икән? Бисмиллаһир рахманир рахим. Аллаһ Тәгалә рәхмәтләре белән безнең мәчетебез Казан мәркәзебезнең Идел буе районында урнашкан. Аның үзенчәлеге ул безнең татар стилистикасына туры килеп, гади генә әйткәнчә, татар авылында булган мәчет Казан шәһәрендә, Татарстаныбызның мәркәзендә, Идел буе районында урнашкан. Бу безнең мәчетебез бурадан. Безнең мәчетебез янында мәдрәсә бар. Аларда икесе тәңгәл. Һәм бөтен эшләре белән тәмамлангачтан соң, 2000 нче елда ачылып мәчетебез, аннан соң мәдрәсәләребез хезмәт итеп килә. Гадел мәчетенең салучысының исемен дә әйтеп китәсем килә. Чөнки ул вакытта безнең әле тарихи мәчетләр бар иде, Мәрҗани шикелле. Ул инде элек-электән салынган, шулай сакланган һәм инде кире ишекләребез ачылып килә торган мизгелләрдә Казаныбызда беренче мәчетләрнең берсе шушы Гадел мәчете Әхмәтҗанов Фердинанд Гарифҗан улы ул вакытта ук менә шушы җир ул аныкы булып, шушы җирлекне Аллаһ йортына безнең мөселман өммәтенә дип ул бүләк итеп мәчет салып чыга. Аның хәләл җефете, өч баласы исән-сау гына үсеп килә. Һәм үзенең вазыйфасын үтәгәчтән соң, мәчет-мәдрәсәне булдыргачтан соң, бу тормыштан ахирәткә күчә һәм менә быелны инде ул ахирәткә күчкәнгә инде 20 ел үтеп тә китә, әмма дә ләкин безнең күршедә генә аның гаиләсе, хәләл җефете Руфия ханым һәм өч баласы үсеп килә. Аллаһ Тәгалә аларга савапларын һәм рәхмәтләрен бирсен. Шушы мәчетләребез салынганда 2000 нчы елларда безнең тирә-янда моның хәтлеге әле зур йортлар юк иде. Безнең инде беренче елларда 6-7 кеше җомга намазында иде. Бүгенге көндә мәчет, мәдрәсәбездә җомга көннәрендә урын юк. Менә җәй көннәребездә тышта үләнгә намазлык җәеп укыйбыз. Бу нәрсәгә дәлил? Әлхәмдүлилләһ, шушы мәчетебез ул елда Аллаһ рәхмәте белән салынган икән, ул Аллаһ Тәгаләнең бер тәкъдире, бер фикере һәм аның менә шушы кирәклеге бүгенге көндә тоела. Икенче яктан карасак, безнең янда гына хастаханә балалар һәм олылар өчен. Анда да авырулар керә, үзләре авырса, туганнары авырса, бигрәк тә инде еш керәләр инде балалар авырып китсә, газиз әти-әниләре, хәзрәт кереп укып чыкмассыз микән, хәзрәт исем кушмассыз микән дип һәм Әлбәттә, бик күп сөйләсәк инде ул бик зурга да китә мөмкин. Укыгачтан соң, исеп кушкачтан соң, дога кылгачтан соң, Аллага шөкер, авырулар терелеп, исән-сау гына чыгып, өйләренә рәхмәтләр әйтеп кайтып китәләр. Шуңа да, әлхәмдүлилләһ, менә шушындый безнең инде тарихыбыз. Хәзрәт, беренче соравыбыз, сез кайда һәм кайчан тудыгыз? Нинди гаиләдә үстегез? Әйдәгез, иң элеккә кайтыйк әле. Бисмиллаһир рахманир рахим. Аллаһ Тәгалә рәхмәтләре белән насыйп иткән тәкъдирләр белән Актаныш районының үзәгендә дөньяга туырга. Әти Актаныш районының Аеш дигән авылыннан, әни Актанышның үзеннән. Һәм инде мин гаиләдә икенче бала. Минем бертуган абыем бар, Илнур абый. Бүгенге көндә менә хәзер мин Аллаһ рәхмәтләрен әйтеп утырам, чөнки ул бик шушындый татар җанлы район. Анда инде без үсеп Казанга хәтле килгәнче хәтле инде бер сүз бүтән телне белмәдек тә. Һәм үзебезнең ана телендә сөйләшеп, Агыйдел буйларында уйнап, үзебезнең җир эшләрен хезмәт итеп, менә ул ул вакыттагы шикелле матур, күңелле. эшчән яшьлек булды. Рәхмәт, хәзрәт. Хәзрәт, сез нинди бала идегез? Бер интервьюда бер хәзрәтебез әйтте, Мин шук бала булдым. Шук баладан барсы да чыгарга мөмкин, тәртипсездән алып хәзрәткә кадәр, дип җавап бирде. Ә сез балачакта нинди холыклы бала идегез? Җавап биреп китегез әле. Яшь чактан бирле абый булгач, минем бөтен тормышым бик җиңел булды. Бик рәхәт булды. Нәрсәгә, авыл җирендә, бигрәк тә инде ике малай булганда, нәрсә генә булса да инде абый. Беренчегә караганда эштә дә ярдәм итте, өйрәткәндә дә ярдәм итте. Һәм менә шушы гаиләдә үскәндә инде шул булсак та инде, ну, чын дөресен әйткәндә, абыйга эләгә иде. Әйе. Беренчедән, минем белән нәрсә булса да, Абыйга, нәрсәгә энекәшенә карамаган дип инде. Һәм бер-беребез арасында ыгызы китсәк тә инде, син бит олырак дип аңа эләккәч, ул яктан менә Аллага шөкер. Яшь чактан бирле мин үземне гуманитар дип беләм. Ә минем абый, Аллаһ рәхмәте белән, техник кеше. Шул ук өйдә Чыгып уйнаганда да икебезгә бер велосипед иде, школьник дигән инде. Алла рәхмәт төшкере инде ул һаман да түзде ничә еллар буе. Буе кая гына барып ватылып калсам да, мин калдырып кайта идем, абый барып алып кайта иде һәм үзе ремонтлый. Менә шушылай иттереп инде үстек. Ул вакытта бәлкем инде менә сорарга кирәк әле әтине, әнидән дә, ничек инде син велосипедта рәтли алмасын дип, Бәлкем, шундый да сораулар туган булгандыр инде. Ләкин менә хәзер генә аңлашылды, гуманитария эше ул аерым бик зур бер хезмәт. Мәсәлән, шул тел остасы инде. Техник эше дә бик кирәкле һәм ул да бик зур хөрмәт кә лаек булган инде хезмәтләребез. Менә шулай иттереп, матур гына иттереп, үзебезнең татар мөселман гаиләсендә инде үстем. Рөстәм хәзрәт, күп кенә хәзрәтләребез интервью барышында әйтә, хәзрәтләр дә алар шундый ук кешеләр инде. Әлбәттә, аларның да икеле билгеләре дә, начар билгеләре дә булгандыр. Ә сез мәктәптә ничек укыдыгыз? Мәктәп елларыгыз ничек узды? Ничек бәялисез? Иң беренче бөтен остазларыма, укытучыларыма рәхмәт әйтәсе килә. Бик матур сорау бирдегез, әле мондый сорау биргәннәр юк иде. Бәлкем алар да инде безне карыйлардыр. Бик зур рәхмәт бөтен остазларыма, Мәктәп булсынмы, балалар бакчасы булсын, мәдрәсә булсынмы. Һәм ул вакытта менә мин шундый дип әйтә алмыйм, чөнки ул дөрес булмас. Билгеле карасак, инде яхшы укыдым. Ул вакытта хәзер ничектер инде бар иде әле әдәп-әхлак. Әйе, теге поведение ребенка инде күнегә дә көндәлектә. Ул вакытта да гел инде гел яхшы, яхшы, яхшы иде. Менә шушындый матур иттереп. Классташлар белән бик матур итеп без укыдык, үстек. Хәзер дә аралашабыз. Безнең телефонда, WhatsApp-та инде төркемебез бар. Алар да һәрберсе үзләренең максатларына ирештеләр. Аллаһ Тәгалә шушындый менә яшьлектә, үсмер вакытта шушындый менә дусларны биреп, ул барысы да тәкъдир, язылган. Матур гына итеп инде яшәп барабыз. Ике классташларыбыз инде мәрхүм. Булды инде, берсе кызыбыз, берсе җегетебез. Калганнары без исән-сау аралашып кына яшибез. Һәм менә шушы мәктәп вакытында искә аласым килә, әйткәнебезчә, безнең Актаныш районында мәчет юк иде. Район үзәге, менә хәзер мин шаккатам инде. Ул вакытта мәчет булмагач, безнең мәчеттә Абдулла абый дигән абый бар иде һәм үзе дини булгач, өендә мәчет булмагач инде, кем теләге бар өйрәтә иде. Һәм минем мәктәп чоры шулай үтте. Иртәнге якта мәктәпкә барам. Мәктәптән кайтып, ашап, юынып, киемне алмаштырып инде, ул вакытта инде спорт клублар бар иде, спортзал дип әйтәм. Мин йөрдем берничә дус җегетем белән, классташлар белән туризм дип. Туризмны хәзер икенче төрле аңлыйлар. Туризмны хәзер теге ял итергә бару дип. Ул вакытта туризмда бездә барсы да бар иде. Баскетбол да, волейбол да, йөгерү дә, спартакиада да. Һәм аннан тыш урманга барып ориентированный дигән. Бездә инде, безнең якларда инде урманнар бик күп, бик куе. Шушында барып биш көнгә, шушында инде яшәп, шушында инде кайнатып суларда, шушында бүгенге көндә менә искә алабыз инде җегетләрем, дусларым белән. Бер талпан күрсәләр, бөтен телевидениегә ярты сәгать инде интервью эшлиләр. Ул вакытта без бара идек биш көнгә урманга, анда черки белән талпан бер иде. Черкине ничек менә шулай итеп куабыз, талпанны шулай итеп куып, исән калып кайта идек, спортзалдан дип әйтәбез инде хәзер, һәм кичкене Абдулла хәзрәтнең өенә бара идек гыйлем алырга, дини гыйлемнәр. Һәм ничектер менә көндәлек минем буш булмагач, Аллаһ саклап алып калды, төрле әшәкелекләргә кермәенче, ул елларны бозылмаенчы, менә шушы, әлхәмдүлилләһ, сакланып калып, Бүгенге көндә инде шушы чисталык белән дин юлына кереп китүемә бик зур рәхмәт Аллаһ Тәгаләгә. Хәзрәт, кем булырга хыялландыгыз? Имам булмасагыз, сез кем була идегез? Ул сорауга шулай дип җавап бирәм, чынлап та, безнең як бик матур яклар, Агыйдел буе, чиста яклар, берни анда теге производстволар, зыянлы әйберләр булмагач, мин гел күккә карап тора идем һәм без үскәндә инде космонавт булу горурлык иде. Менә хәзергесе вакытта мин әйтә алам, ул күккә карап торганмын, бөтен әйбер мәгълүмат булмагач инде шушы космонавт яки инде ул вакытта да яшьлектә бер самолет үтеп китсә инде, ул шуның хәтлек бәхет иде, каядыр үтеп китү. Ул вакытта мин шул ук рухи эзләнү башлангандыр. Табигатькә карап тору, Агыйделгә карап тору, күкләргә карап тору, каян килеп чыккан, кемнең хуҗасы дип. Әйе, ул вакытта мин Сорасалар, космонавт дип әйтер идем. Менә хәзер инде төгәл әйтә алам, рухи эзләнү буенча мин һаман да каз, кем генә кайсы яктан булсам да, Аллаһ Тәгалә шушы юлга инде бастырыр иде. Без Бергә-бер тапшыруының Блиц сораштыру өлешенә аяк басабыз. Рөстәм хәзрәт, әлеге өлештә төрле тормыш категорияләре бирелә. Анда ике вариант бар, һәм сез шуннан бары тик берсен генә сайлап алырга тиеш буласыз. Әзерме, Рөстәм хәзрәт? Әзер, әйдәгез. Беренче категория, буш вакыт яки хобби категориясе, китап уку яки спорт белән шөгыльләнү, Рөстәм хәзрәт. Китап уку да сайлыйм мин, спорт белән шөгыльләнү сайлыйм, икесен дә алып барам. Рәхмәт. Хәрәкәт итү төре, Рөстәм хәзрәт, велосипедта йөрү яки машина йөртү? Чын дөресен әйтәм, Велосипедта күптән йөргән юк, машина йөртү. Машина йөртү. Гаилә категориясе, үзең уңышка ирешү яки балаңның уңышка ирешкәнен күрү, Рөстәм хәзрәт. Минем өчен икесе дә. Чөнки диндә дә Аллаһ Тәгалә әйтә, Ку әнфусәкум вә әһликум. Башта үзең уңышка иреш, аннан соң гаиләңә үрнәк булып аларны тарт, ди. Минем өчен икесе дә. Әлхәмдүлилләһ. Гомер категориясе, яшь калу яки тәҗрибә туплау, Рөстәм хәзрәт? Тәҗрибә туплау. Минем өчен менә тәҗрибә туплап, алга бару өчен шуны сайлыйм. Гыйлем категориясе, оста остаз булу яки сәләтле шәкерт булу, Рөстәм хәзрәт? Шәкерт. Мин шәкерт булып гомердә менә тормышны алып барырга. Финал категориясенә дә килеп җиттек. Уңышлы бүген яки якты киләчәк? Уңышлы бүген. Бүгенгесе көн белән яшәп, рәхмәтле булып Аллаһ Тәгаләгә, шулай итеп тормышны алып бару. Исегезгә төшерәм, эфирда Бергә-бер тапшыруы һәм без Гадел мәчетенең намаз залына үттек. Рөстәм хәзрәт, безнең намаз залында беренче соравыбыз Дин юлына кагылышлы сорау булыр. Кайсы мизгелдә дин юлына килергә уйладыгыз, Рөстәм хәзрәт, һәм бу юл катлаулы, сикәлтәле вакыйгаларга бай булдымы? Сөйләп китегез әле. Аллаһ Тәгалә рәхмәтләре белән үземне әйтеп киттем, Актаныш районыннан дип. Шушындый хикмәтле хәлләр, безнең район үзәгендә бер мәчет булмагач, азан ишетеп, мәчетне күреп, мәчеткә кереп, Дингә килдем дип әйтеп булмый. Ләкин менә шушы күңелдә булган бер фитри иманның уянуының сәбәпле, ул, әлбәттә, минем өчен әбиләребезнең догасы, үземнең әтинең, әнинең ягыннан. Һәрвакытта да алар барыбызда да андый хәлләр булгандыр. Ашаганда уң кул белән аша, улым, бисмилләне әйтеп аша, улым. Һәрвакытта мунчадан чыккач, тәсбихлар тарта иде. Ул инде госел тәһарәтләнгән килеш дип хәзер без аны әйтә алабыз. Шуңа менә шушындый рухани якка мәхәббәт уянды кечкенә вакыттан. Менә шушы әбинең догалары белән үсеп, күңелгә килеп, мәктәп чорында да шушы намазларны өйрәнеп, гарәп телен өйрәнеп, мөгаллимәсәне өйрәнеп, мәктәпне бетергәч, кая бару мәсьәләсе килеп чыкты. Һәм менә хәзер генә мин әйләнеп кайтып яшьлеккә инде искә төшерәм, бөтен классташларның бер фикере иде, мин шушындый институтка барам һәм аның белән эшлим. Табибчылыкка барам да, мин табиб булып эшлим. Анда бүтән э, авыл хуҗалыгына барам да, мин шушылай булып эшлим дип инде. Минем Аллаһ рәхмәтләре белән шушындый бер менә шушында барам да, кайда барам да, кем булып эшлим дигән бер уй фикер булмады. Минем булды динне өйрәнү, тирәнрәк өйрәнү бер хырсы. Тагын ниндирәк мәгълүматлар алып була микән диеп. Һәм Аллаһ рәхмәтләре белән Казанга чыгып киттек. Килеп кердем Мәрҗани мәчетенә. Әйе, 11 класс баласы Мәрҗани мәчетенә килеп кердем. Динне өйрәнәсем килә дип әйткәч, андагы бер бабай әйтте, улым, сиңа бит югары уку йорты кирәктер. Монда инде намаз гына укыйбыз. Бу мәчет, ә бар шушындый югары уку ул Мөхәммәдия мәдрәсәсе дип, Шушында җибәрдем Мөхәммәдия мәдрәсәсендә. Шушылай иттереп инде мин төпләп барып, ниятләп, имтиханнар биреп, мәдрәсәгә кереп, дин буенча тормышымны дәвам иттем. Рәхмәт, хәзрәт. Хәзрәт, гаилә хәлегез нинди? Сез нинди ир һәм әти? Аллаһ рәхмәтләре белән, чынлап та, бу бик зур бәхет. Бу тормышта ир булу, бик дөрес сорау бирдегез, ир булу, әле гаилә корганчы. Чөнки инде чынлап та физик яктан ир кеше булып туу бер, ә рухи яктан да ир кеше булып, дәртле булып яшәү ул икенче. Аллаһ рәхмәтләре белән менә шушындый бәхеткә ир кеше булып Туып, ир кеше булып яшәү бәхетенә ирешүем, ирешүемә бик шат, Аллаһта рәхмәт. Һәм инде яшьлектән бирле дин юлында булгач, күңелдә бер шушындый саклау, Аллаһтан рәхмәте, әллә кайда менә теге башта гулять итеп туйыйм әле, аннан соң гаилә корыйм дигән фикер дә, уй да бернинди анда күңелдә бер Җил дә булмады. Әлхәмдүлилләһ, мәдрәсәдә укыган вакытта Аллаһ та таныштырды шушы булачак хәләл җефет белән. Аннан соң мәдрәсә бетергәчтән соң бергәләшеп никахлашып, исән-сау гына тормыш корып, Аллаһ Тәгалә сау-сәламәт балалар бирде. Диндә булгач, ул вакытта ук инде балаларыбызга дини мәгънәле, мөселман, Коръәндә булган исемнәр кушып, матур гына яшәп ятабыз. Нәрсә дип әйтәбез, чөнки ул вакытта хәтта ки менә беренче минем кыз Җәмилә, икенчесе инде улым инде Кәрим, ана өченчесе Самир. Шушы Кәримгә дә сез сорау булгач биргәч искә төште. Ул вакытта әле Кәрим туган вакытта Кәрим исемен сайлагач, хәтта ки әти-әни дә нинди иске исем таптыгыз иде дип, менә шулай итеп бар киңәшләшәсең бит әти-әни белән. Сорау биргән һаман да истә. Ә бүгенге көндә күз алдына китереп булмый Кәримне бүтән исем белән. Менә ул Коръән Кәрим, юмарт, мәгънәсе матур. Бигрәк тә менә берничә елдан соң динебездә Аллага шөкер безнең җирлектә күтәрелеп киткәчтән соң, бүгенге көндә бер кешедән дә андый сорау тумый шулай бит инде теге ничектер Җәмилә, Самир, Кәрим, нинди ул исемнәр дип. Әлхәмдүлилләһ, менә шушы кире әйләнеп кайтасы килә, ирлекнең дә ирлегенә Гаилә кора уйладык никах белән? Уйладык. Мөмкинчелекләр юк, Аллаһ Тәгалә бирде. Шушындый матур исем таптык, дине буенча куштык. Бүгенге көндә бик актуаль һәм берсе дә тәнкыйтьләми. Шуңа да әлхәмдүлилләһ шөкер, менә шулай сау-сәламәт ир кеше булып, әти кеше булып, матур гына итеп яшәп ятабыз. Ә балаларга караганда, Аллаһка шөкер, менә быелны зур кызым инде, зурысы кыз, Университетны бетерде. Менә һәм менә бүгенге көндә, бүген өйлә намаздан соң инде диплом бирәчәкләр. Аллага шөкер, бик горурланам, кызым бишлегә дипломны бирде. Улым инде, икенчесе Кәрим, Казан федераль университетта икенче сыйныфны тәмамлады, курсны. Ул сайлады шушындый бик дөрес юл, бик тирән юл, прикладная математика. Аны инде аңлаган кеше әйтәләр, Әлхәмдүлилләһ, бик төпле кешеләр генә бу юлны сайлый дип инде. Һәм инде Самир өченче улыма инде 5 яшь. Ул тагын да зуррак университетка йөри инде, балалар бакчасына. Аллаһ рәхмәтләре белән шушылай иттереп, матур итеп тормышны алып барабыз. Рәхмәт, Рөстәм хәзрәт, җавабыгыз өчен. Гадел мәчете имам-хатыйбы дигән шушы мактаулы исемгә ничек килдегез? Аннан күңелегездә горурлык хисе бармы? Аллага шөкер, бер шушындый җылы хис әлбәттә бар. Нәрсәгә дип әйтәбез, чөнки барыбер Аллаһ Тәгалә менә шушы мәчеттә хезмәт итүгә иң зур әһәмиятнең берсе, ул безнең мәхәлләбез сайлап куя. Менә мин килдем дә утырдым да, мин сайламыйм мәхәлләне. Оешмада шулай бит. Бер җитәкче килә дә, сайлый, кемне алыйм микән? Ә бездә, ничек кенә дип әйтсәк тә, син мәхәлләне яратсаң, сине мәхәллә яратса, сине мәхәллә сайласа, син менә шулай итеп матур иттереп эшеңне, хезмәтеңне алып бара аласың. Менә шушы инде ул күренеш. Әйе, билгеләү ул мәхәлләдән, халкыбыздан. Ә шушы мәчеткә килүем бик күркәм булды. Менә безнең бу мәчетебезне, Гадел мәчетенә нигез салучы Гарифҗан улы Фәрит Фердинанд туганыбыз. Аның исеме Фердинанд. Исән булганда шушы менә бу бинада Фәрит дип исемен азаннар итеп инде без куштык Фәрит исемен матур иттереп. Һәм мәчетебезне, мәдрәсәбезне салды да, әйтерсең дә Аллаһ Тәгалә, син бу дөньяга килдең изгелек эшләргә, һәм булды дип, һәм ул инде мәчет Гадел мәдрәсәсен салгач, бакыйлыкка китеп барды. Һәм менә быелны Фердинанд әфәндебезнең китүенә 20 ел. Менә үтте дә китте шушы тормышыбыз. Монда килгәндә гаилә коргачтан соң, бу бит инде безнең Идел буе районы, бу җирләрдә басу иде. Аны күп кеше хә белмидер инде, белгән кешеләр дә инде искә төшерәбез. Менә бу Кояшлык шәһәрчесе юк иде, Солнечный город. Анда басу иде, анда тракторлар иде, анда җир сөрәләр иде, анда авыл хуҗалыгы эшен алып бара иде. Монда кыр басу РКБ бар диде инде. Һәм менә шушы мәчетебез, менә шушы поселокыбыз бар иде. Бу җирлектә урын булмагачтан соң, без районнан килгәчтән соң торырга берсе дә юк, без инде квартира снимать иттек Борисково бистәсеннән. Һәм шушындый без хәлдә яшәдек. Безнең бөтен хезмәт хакы керә иде арендага түләргә. Һәм хәтта ки троллейбуска акча юк иде. Менә шушында мин һаман да истә, Борисководан җыю менә идем Гадел мәчетендә. Монда көне буе хезмәт итә идем. Ә мәчеттә, беләсез инде, ял дигән әйбер юк. Кая гына барсак та, шимбә, якшәмбе ял. Мәчет дигән сүз, шуңа да эш дип сөйләшмим мин, хезмәт. Чөнки эштә ул ял итәсең, ә монда хезмәт иткәндә, син инде менә үзеңне бөтен килеш инде бирәсең халыкка, дингә, Аллаһта тапшырасың. Һәм ул вакытта ничектер авылда туганга микән, авылда да ял итү юк. Эш бетмәс анда. Барыбыз да беләбез. Ул инде канга сеңгән, ялсыз, менә шулай итеп хезмәт тырышлап эшләү дигән сүз. Нәрсәсе тагын истә калды, ярай мондый көнне җәяү менәм, хезмәт итәм, җәяү төшә идем Борисково бистәсенә. Теге өченче янда трамвай бар иде, конечно, шуны үтеп киткәчтән соң да иде ул инде. Өч этажлы шул хрущевка булган микән, шуның беренче этажында, аста сырость, Подвал, шуңа да инде иң өчен шуна караганбыздыр. Рамазан ае килеп җитте беренче елны. Ул вакытта әле ул елларда кыш көне иде ураза. Монда менәм, хезмәт итәм, кире төшәм, балаларыбызны бакчадан алабыз, өйгә кайтып куям, кире җыю менәм, таравих намазлар үткәрәбез. Ул вакытта әле Коръән хафизлар чакыру дигән әйбер юк, бер нәрсә дә юк. Шушы бөтен иң беренче килергә кирәк. Коръән таравих намазы үткәрергә кирәк. Бөтен кешене озатып, кире җыю кайтып, Кире инде икенче көнгә менә шулай иттереп, матур гына иттереп хезмәт итеп киттек. Нәрсә әйтеп китәм, чөнки бүгенге көндә бөтен кеше менә хәзерге халәтне күрә дә, бәя бирә бүгенге көндә белән, көн белән, бүгенгесе көн белән бәя бирә халык. Ә элеккене күрмәгәч әйтәләр, сезгә рәхәт инде дип. Менә сезгә бик рәхәт, җылыдан утырасыз дип. Ләкин менә шушы килгәндә мәчетебез әле бура иде. Әле мин шушы Гадел мәчетенә килгәндә мәдрәсә дә юк иде. Мәчетне ак кала белән каплагачтан соң, монда комиссия килеп, мәчет булга тиеш яшел калай, түбәсе яшел дигәчтән соң, калайга буяуны, яшел буяуны үзебез, үзем менеп буя идем. Мәдрәсә төзи башлагачтан соң, шушы кирпечләрне ташып, Әйе, пособный шикелле, анда инде эш һөнәрләре, мастерлар бар иде. Менә барысын да менә шулай иттереп, тамчыдан менә шулай итеп күл, аннан соң диңгез, аннан соң океан җыелып, бүгенгесе көндә Аллага шөкер бик горурланам һәм шатланам. Үзебезнең татар милли бер агач стилендәге мәчетебез, үзебезнең урманыбыз, үзебезнең мәчетебез, үзебезнең мәдрәсәләребез, әлхәмдүлилләһ, шөкер, Аллаһ рәхмәтләрен дип, чынлап та, әлбәттә, бик дөрес сорау бирдегез, горурланам шушы мәчеттә хезмәт итүем белән. Хәзрәт, тапшыруыбызның ахырында уйландыра торган бер фәлсәфи сорау әзерләдем. Рөстәм хәзрәт Бакиров, ул кичә нинди кеше иде дә, һәм иртәгә нинди кеше булырга тели? Рәхим итегез әле. Бу сорауга берничә ел элек тәфсирләп-тәфсирләп әйтер идем. Менә тәҗрибә белән, тормыш белән бүгенге көндә менә хәзер ничек бар, шулай дип әйтәсем килә. Аллаһ рәхмәтләре белән шушындый бер хәзер халәттә кичәгесе онытыла, иртәгәсе турында уйланмый. Минем өчен хәзер шулай. Мин Аллаһ Тәгаләдән разый һәм Аллаһ Тәгалә миннән разый булса иде. Аның өчен менә, менә бүгенге көндә нәрсә бар? Аллаһка шөкер, Аллаһ Тәгалә рәхмәт һәм мин Аллаһ Тәгалә разый һәм Аллаһ Тәгалә миннән риза булса дип мин яшим. Бүгенге әңгәмә өчен олы рәхмәтебезне белдерәбез. Алга таба да шушындый күңелле очрашулар Аллаһ бирса насыйп булсын иде. Әссәламегаләйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Вә галәйкүмәссәлам вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Бергә-бер тапшыруының яңа чыгарылышында без мәркәзебезнең Гадел мәчете имам-хатыйбы Рөстәм хәзрәт Бакировның тормыш һәм дин юлын өйрәндек. Әйе, әлеге юлда кызыклы тарихлар да, гаҗәеп вакыйгалар да байтак булган икән. Ә без сезнең белән, иншаллаһ, киләсе очрашуларга кадәр дип саубуллашабыз. Әссәламегаләйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Сау булыгыз!